Бүгін жымға 28 июнь эфирда Соба докуннары телевидениесі. Отна информацион студиясында сізні мен Райля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш біздің бүгінгі шығарылышта. Оларыны Соба жерлері һәм биредә жетіштіру қызықсындыра. Районыбыз Қытай делегациясын қабыл етті. Әнкәй ошын бір елға солдат шулпасына алыштыру. Районыбыз егетләре армия хезмәтенә китте. 5 ел вакытлыча туктатылып турылганнан соң Казанның Совет районы дәрвишләр бистәсе кайындыгында милли бәйрәмебез Сабан туе узды. Анда собалылар да катнашты. Хәзер барсы турында тулырак бу атна вакыйгалары районыбызга Кытай Халык Республикасының Чжэнцзян провинциясы Винлин шәһәреннән делегация кабул итү белән башланып китте. Саба муниципаль районы белән Винлин шәһәре арасында тугандаш шәһәрләр булу турындагы килешү 2018 елның майында имзаланган иде. Безнең беренче хәбәр. 9 кешедән торган делегацияны Соба муниципаль районы шигендә район башлыгы Рәис Миңнеханов һәм башкарма комитет җитәкчесенең урынбасары Илнур Куддусов каршылады. Кытай кунаклары арасында шәһәрнең вице-мэры, финанс һәм мәгариф бүлеге башлыклары, Кытай Халык Республикасының Казан шәһәрендәге генераль консулы бар иде. Чәкчәктән авыз иткәч кунаклар хакимият бинасына юнәлделәр. Ике як вәкилләре белән танышканнан соң, очрашуның рәсми өлешендә район башлыгы делегация әгъзаларын Соба муниципаль районы, авыл хуҗалыгы һәм икътисад торышы, халыкның социаль хәле белән таныштырды. Сабинский район это среднесельскохозяйственный район. 那么我针对我们Татарстан工会不多讲了，那么后面我就更多介绍我们社会区的情况。 Если так взять по карте, мы находимся севернее Республики Татарстан, и основное занимаемся сельским хозяйством в сравнении с южными районами республики. Обещается у нас животноводство, а там растениеводство. Рәис Миңнеханов каршы якның күп санлы сорауларына да җавап бирде. Район белән кызыксынганнары өчен рәхмәт белдерде. Сәләтле балалар мәктәбендә Кытай теле өйрәтелүе хакында да искәртеп үтте. Җавап сүзе белән Вэньлин шәһәре халык хөкүмәте вице-мэры Чжу Минлян чыгыш ясады. 很高兴我们这次能够受邀贵政府的邀请，到贵区来开展友好的交流访问。 Очень рада этой раз можно к вам посетить и к вам из-за ваших прекращения вам посетить. Очень рада. 这次我代表温岭市委市政府，以及我们这一次的考察团成员，对贵政府表示衷心的感谢和良好的祝愿。 Я предоставляю город Вэньлин и население Вэньлин и представительство Вэньлин и наши все члены этой раз. Благодарю вас очень большое и желаю, что все хорошего. 上午我们进入贵区的时候，让我们很震撼。 Утром, когда мы заезжали на ваш район, мы чувствовали очень вот такое супер чувство. 美丽的风光，广阔的辽源。 Очень красивая природа и большая территория поля. 和热情的款待， И теплый народ. 给我们留下了很深刻的印象。 Мессийный взгляд очень хороший. 刚才听了我们市长的对贵政府的介绍，让我们进一步了解了贵政府的各个产业和发展的情景。 То, что слышали ваши рекомендации, мы узнали намного о вас, о вашей вот это именно сельское хозяйство и вашей много сфере экономии. Вяньлин шәһәре Чжэнцзян провинциясының көньяк-көнчыгыш яр буена урнашкан. Ул Кытайда халык бик тыгыз урнашкан шәһәрләрнең берсе. Бүгенге көндә биредә 1 миллион 200 мең кеше яши. Биредә мотоцикл һәм автомобильләр өчен запас частьләр, насос һәм электр двигательләре, төзелеш материаллары җитештерү, күннән һәм пластиктан эшләнмәләр ясау, суднолар төзү тармагы үсеш алган.
Әңгәмә барышында вице-мэр шушы һәм башка тармаклар буенча хезмәттәшлеккә әзер булуларын хәбәр итеп, район башлыгына Венлин шәһәренең үсеш картасын тапшырды. Очрашу азагында кунаклар Соба яр буена сәяхәт иттеләр һәм ял паркында булдылар. Июнь айы хәрби комиссариатларда урак өсте. Язгы чакырылышның тулы көченә эшләгән вакыты. Һәм Россиянең төрле кораллы көчләренә Соба Теләче районнарыннан бу сезонда 60лап егет озатылачак. Аларның 16сы бу атнада китте. Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Бүгенге шаукымлы заманда күз карасы кебек кадерләп үстергән балаңны армияга озату җиңел хәл түгел. Әмма сау сәламәт, таза, билимле егетләрнең армияда хезмәт итүе үзе бер горурлык. 27 июнь иртәсендә Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссариаттан 16 егет армияга китте. Аларны гадәттәгечә озатырга әти-әниләре, авылдашлары, дуслары, сөйгән кызлары килде. Хәрби комиссариатның капка төбе әйтерсең дә Сабан туе мәйданын хәтерләтә. Кайсы җырлый, кайсы елый дигәндәй, егетләрне солдатка озату үзе бер зур вакыйга бит ул. Кеше гомерендә бер генә тапкыр була торган, мәңге онытылмый торган көн бит ул солдатка озату көне. Егетләребез армияга үзләре теләп, чын күңелдән ил алдындагы бурычларын намус белән үтәп кайтырга баралар. Сезнең һәрберегез безнең өчен бик кадерле. Армияга киткәндәге кебек сау сәламәт килеш, туган якларыбызга әйләнеп кайтыгыз, диде Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов. Егетләрне армияга озатырга Теләче муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Азат Нурмөхәмәтов та килгән. Ул исә райондашларына солдат хезмәтендә уңышлар теләп калды. Хәрби комиссар Фәнис Закиров булачак солдатларга киңәшләрне катгый бирде. Әти-әниләр, туганнар һәм район йөзенә кызыллык китерерлек булмасын. Командирларыгызны тыңлагыз, тәртипле йөрегез, диде ул. Армияга китүчеләр арасында фикерләрен кыю җиткерүчеләр дә бар. Егетләрнең кайберәүләре белән сөйләштек. Курку дигән нәрсә юк, ләкин күп кеше куркыта. Шуңа күрә әйбәт кенә бер ел буена барып кайтырга язсын. Яхшы кешеләр очратырга язсын, яхшы дуслар очратырга язсын. Алай берсе хезмәт итеп кайтырга әйбәт кенә. Җайлап, урыннарга барып җитеп, әйбәтләп урнашып. Абый служитте, мин дә барып кайтасым килде, шул якларны карап. Әзрәк армия сафларында служить фарисым килде. Бүген кемнәр озата сине? Әлбәттә, әти-әни, дуслар, туганнар. Сөйгән кыз. Бар ансы да. Мондамы? Монда. Нинди вәгъдәләр бирештегез? Менә яшьләр арасында бармы? Элеклектә килгән ничек атала инде ул, гореф-гадәттән кулы ялы калмыш. Ул сиңа бирдеме? Әйе. Сине кайда саклаячаксың? Әлбәттә, йөрәк турында. Менә шулай. Асыл егетләребезгә алма кебек кызлар истәлеккә кулъяулыклар биреп, армияга озаталар. Керсез мәхәббәт, сөю, туган якка мәдхия шушыдыр инде ул. Аннары егетләр урамга әти-әниләр янына чыкты. Йөрәкләр тагын да катырак тибә башлады. Яра улым, яхшылап, әйбәт кенә исән сау әйләнеп кайтырга язсын. Әҗер урамнарга гына сыймый, бүтән Саба өстенә тарала. Иң яраткан җырларын киләп егетләр армияга китә. Монда да хәрбиләрчә автобусларга утырырга дигән әмер бирелде. Менә алар үз урыннарын алдылар. Документлар белән хәрби комиссариатның бүлек җитәкчесе Рауя Фаттахова егетләрне Казанга кадәр озата китте. Исән йөреп, сау кайтыгыз, райондашлар.
Егетләребез армия хезмәтләрен тыныч имин җирләргә барып урнашып үтәп, исән-сау килеш туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Ә бит безнең өлкән буын бабаларыбыз яшьлекләрендә кулларына корал алып, яу кырында башларын салып калдылар. Тарих бу фаҗигаләрне онытмый. 22 июнь Бөек Ватан сугышы башланган көнне райондашларыбыз кулларына хәтер шәмнәре алып, үзәк мәйданга чыкты. Байлар сабасында 21 июнь көнне кич хәтер шәме, 22 июнь иртәсендә хәтер көне акциялары булып уза. 1941 елның 22 июне халкыбыз хәтерендә иң авыр көннәрнең берсе булып саклана. Ул көнне фашистлар Германиясе сугыш игълан итмичә генә илебезгә ябырыла. 1418 көн һәм төн дәвам иткән сугышта илебезнең 27 миллион халкы һәлак була. Сугыш афәте, аның ашы сагышы менә 75 ел буена инде безне озата килә. Еллар үткән саен сугыш турында күбрәк кинолар төшерелә, китаплар языла. Илебез халкы бу турыда онытмый. Сугыш башланган көнгә туры китереп, төрле урыннарда чаралар үткәрелә. Хәтер шәме акциясында Саба үзәгендәге тыл хезмәтчәннәре хөрмәтенә куелган монумент һәйкәл янына сабалылар күпләп җыелган иде. Һәр кемнең кулында шәм. Бу инде сугыш кырында ятып калганнарны искә алу, аларга дан җырлау. Әлеге тарих көненә килгәндә инде минем әйтәс килә. Менә безнең Учырда Саба белән Теләче районы безнең вакытта берлектә була Саба районы. Безнең инде сугышка китә 12 меңгә якын безнең кешебез. Әлеге сугышка киткән безнең кешебезнең яртысы гына әйләнеп кайта. Инде 6 меңгә якын безнең сугыш кырларында ятып алды. Менә шушы әйтәс килә инде мин 22 июнь 41 елның 22 июне безнең илебезнең тарихында ул аянычлы көннәрнең, күңелсез көннәрнең берсе. Менә шуны күздә тотып, без елдагыча үткәрәбез шушы хәтер кичәсен. Менә безнең татар халкында әйтәләр бит инде, үлгәннәрнең каберен белдиләр, исәннәрнең кадерен белдиләр. Менә безнең исәннәрнең кадерен белеп яшәү, үлгәннәрнең каберен белеп яшәү, ул безнең төп бурычыбыз булып тора. Төп бурычыбыз әби бабаларыбыз алдында, чөнки инде алар күп кенә кешеләрен куйганнар. Инде күбесе безнең сугыш кырларында ятып калды, күбесе тылда үз хезмәтләрен, үзләренең кадерләрен белмичә хезмәтләрен куеп, безнең менә шушы матур тормышта яшәргә алар безгә юл куйдылар. Аллага шөкер, безнең бүгенге көндә дөньяларыбыз тыныч, күкләребез аяз, тамакларыбыз тук. Менә киләчәктә дә шушы матур көннәрдә безгә матур итеп бердәмлектә, район халкы белән бердәмлектә шулай киләчәктә яшәргәс. 22 июнь иртәсендә хәтер көне акциясына район үзәгендә ветераннар җыелдылар. Алар алдында ветераннар советы рәисе Расих Сабиров чыгыш ясады. Тыл ветераннары үзләренең үткәннәре, бүгенгесе белән уртаклаштылар. Язган шигырьләрен укыдылар, хатирәләрен башкаларга да ишеттерделәр. Сагышлы язмышлар. 41 ел 22 июнь иде. Фашист сугыш башлады. Бомбаларны шәһәрләргә күпләп ташлый башлады. Истинадагы тартмада Левитан сөйләп тора. Халык ары шаба, бире шаба, нишләргә белми шаша. Әни нишләргә дә белми, йөреп кайткан кайгырып, әти кулында повестка, китәм, каласыз ди аерылып. Аз булса да ашарына, әни түйенчек түйни, әле елый, әле көли, иштән нәрсәдер сөйли. Балаларны ятим итмә, тизрәк җиңеп кайта күр. Аяк астыңа карап бир, игътибарлы булша күр. Менә нинди матур көн, шушындый матур көнне дөнья ничек үзгәргән, сугыш башланган. Ул вакытта миңа 3 ай булган, әти сугышка киткән, шуннан соң әти дигән сүзне ишетә алмадым инде мин, кайтмады. Әни безне, абый белән икебезне бик әйбәт итеп үстерде, Аллага шөкер. Бик авырдан үстек инде, шулай да бирешмәдек. Моннан соң күрергә язмасын, хәзерге заман бик матур, мондый көннәрне күрербез дип уйламаган идек. Бик рәхмәт хөкүмәтебезгә, больше сугышлар булмасын иде. Бу көн безгә бик авыр да, бик шатлыклы да. Шушындый матур көннәрдә сугышның башланып китүе безнең өчен бик авыр хәл булды. Әти киткәндә мин 1 яшьлек бала булып калганмын. Biz әти дип әйтергә дә насип булмады. Моннан соң
Мондый хәл булырга язмасын, безнең оныкларыбыз мондый хәлне күрергә язмасын. Тынычлык, саулык, сәламәтлек булсын. Бөтен дөньясы интернетка құрылған заманда яшибез. Нинди генә яңалык, мәгълүмат кирәк булса да, тизрәк шунда мөрәҗәгать итеп, үзебезгә беренчел мөһим хәбәрләрне алабыз. Һәм без бер вакытта да менә шушы сайтларны ясаучы, аларны эшләтүче акыллы башлы кешеләр бар бит дип уйламыйбыз кебек. Чөнки бу уңайлыклар артында тулы бер команданың көче, хезмәте ята. Без моңа Собаның сәләтле балалар мәктәбендә оештырган лагерь эшчәнлеге белән танышканнан соң инандык. Биредә ял итүчеләр IT технологияләрне үзләштерделәр. Веб-сайтлар ясау серләренә тирәннән өйрәнделәр. Сәләтле балалар өчен сәләтне үстерү лагере һәм нәкъ тәменә компьютер технологияләре буенча. Собаның шушы исемдәге мәктәбенә районыбызның 6-нчы сыйныфтан алып 10-нчы сыйныфка хәтле укучыларын бер төркемгә җыйдылар. Барысы 20 малай 5 көн эчендә яңа программалар үзләштереп, веб-сайтлар ясап, аларны эшләтеп җибәрү асылларына төшенделәр. Аларны башкалардан килеп, Digital Super Hero System технологияләре компаниясе вәкилләре өйрәттеләр. Соба районы республикада беренчеләрдән булып, әлеге пилот проектка кушыла. Бу укучылар хәзер эшчәнлекне алга җибәрүне максат иткән төрле темаларга сайтлар ясый һәм аларны яңа мәгълүматлар белән баетып, кызыклы итү серләрен беләләр. Менә бүгенге очрашуга алар шул үзләре ясаган сайтларны яклап презентация әзерләгәннәр. В проекте ребята старались сделать про свой район. Кто-то рассказывает про спорт в Сабинском районе, кто-то рассказывает про свою школу, кто-то про лесное хозяйство и другие темы, которые актуальны именно для Сабинского района. Мы надеемся, что этот проект ребятам позволит и поближе познакомиться с информационными технологиями, и продолжить свое самообучение, самообразование уже после смены. То есть они вернутся в свои школы, будут дальше изучать эти технологии разработки, благо информации для того, чтобы заниматься таким обучением, достаточно. Ну, а нам, как акселератору, как крупной IT-компании, это интересно, потому что мы понимаем, что эти ребята не завтра, так послезавтра наши потенциальные сотрудники и, собственно, те люди, кто позволит нам дальше делать нечто полезное для наших заказчиков. Сайтны ясау бер эш, ә менә аны район башлыгы Рәис Миннеханов каршында яклау тагын да зур җаваплылык. Егетләр бу мәсьәлә каршында да югалып калмадылар. Кыю рәвештә үз хезмәтләрен бәян иттеләр. Илназ Мәүләвиев җитәкләгән команда Соба лесхозының сайтын булдыра. Бу сменада без проект төзегән идек, лесное хозяйство Сабинского района дигән. Бик кызыклы булды. Мин опыт ничек булды? Мен көп тәҗрибә алдым. Моңарчы мин Pascal һәм Java дигән программирование телләрендә генә яза белә идем. Хәзер HTML һәм CSS дигән телләрдә дә өйрәндем. Киләчәктә мин веб программирование буенча шөгыльләнергә телим һәм үземнең основной профессия шул булачак дип уйлыйм. Олы Кибәче урта мәктәбенең 10-нчы сыйныфын тәмамлаган Рәсим Хөсәенов төркемдәшләре белән Соба районының спорт юнәлешендәге сайтын булдыра. Ул аның төп кодын яза, структурасын төзи. Калган иптәшләре сайтның фотолар белән баету, текстлар өстендә эшли. Лагерда мин HTML, CSS турында, телләр турында белдем һәм үзем үз кулым белән сайт ясарга өйрәндем. Нинди сайт эшләдегез? Безнең сайт Соба районындагы спорт турында. Анда безнең районда кайсы җирләрдә спорт комплекслар бар, кая спорт белән шөгыльләнеп була икән турында сөйләнелә. Соба районы минем мәктәбем дип исемләнгән сайтларда район башлыгы тарафыннан хуплау тапты. Кызыксыну уятты. Ул егетләрнең заман белән бер адымда иң алдынгы технологияләрне үзләштереп, алга баруларын тели. Сегодня уже в нашем районе используется полностью роботизирование, и те же направления будут по всем видам. Если даже взять сегодня исполнение кого-то, это в первую очередь за счет видеонаблюдения и их выполнения, но и самое главное это автоматика. Мы хотим, не хотим, у нас везде будут контрольные датчики, счетчики и все подобное, которые она будет уже выполнение показывать сама программа. А программа нужно уметь писать или даже строить, если даже. Ну, поэтому
очень тяжело в чем, я так считаю, потому что те, которые умеют программировать, они не умеют писать техзадания. А кто умеет техзадания писать, что ему надо, он не умеет программировать. Не всегда. Ну, в основном. Поэтому, да. которые я сегодня, как сказать, встречаюсь, и эти проблемы в дефиците. Поэтому такое желание, мы хотим в районе создать IT-парк, который бы могли все это делать, ну и делать производство это автоматиков и роботов. Потому что без этого мы никуда не денемся. Это направление будет, так сказать, у нас вот технопарк строится, и основное направление будет вот это. Укучылар бу лагерьнең эшчәнлегеннән үзләре дә бик канәгатьләр. Алар яңа белемнәр белән бер рәттән яңа дусларга да байдылар. Бүген тапшырылган сертификатлар исә белем илендә тагын бер югары баскыч булып торачак. Узган яллар районыбыз җитәкчелеге мәдәният бүлеге хезмәткәрләре өчен олуг Сабан туйларда катнашу белән истәлекле булды. Саба районы Казанның Дәрвишләр бистәсендәге каенлыкта милли бәйрәмебезне уздыруда үзеннән зур өлеш кертте. Иң күңелле мизгелләрне кулачлаган безнең киләсе хәбәр. Сабан туй капкасы бүген һәр кем өчен ачык. Нинди милләттән һәм кайлардан гына килүләренә карамастан. Милли бәйрәмебез халыкларны бүлгәләмәү кебек киң күңеллеге белән аерылып тора шул. Дәрвишләр бистәсендәге каенлыкта 5 ел вакытлыча туктап торганнан соң янәдән старт алган Сабан туй бик күп тамашачыларны үзенә җыйды. Димәк, халык мондый күмәк күңел ачуларны тансыклаган. Каенлыкка Казанның Совет, Балтач, Саба районнары аерым аланлыклар алып шунда тамаша итте. Саба аланы бүген гөрләп торды. Монда рәт-рәт булып тезелгән күргәзмәлекләрдән көне буе кеше өзелмәде. Зоопарк тирәсендә күбрәк балалар кайнашса, олылар авыл осталарының кул эшләреннән аерылып китә алмады. Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин да Саба уңганнарының эше зур кызыксыну уятты. Аны районыбыз башлыгы Рәис Миннеханов үзебезнең уңышлар белән таныштырып йөрде. Халкыбызны эшле дә ашлы да иткән иң зур байлык ул һөнәрчелек. Заман белән бергә аларның күбесе тарих сәхифәләренә озатылса да, авыл җирлекләрендә алар әле яшиләр, яңартылып торгызылалар. Саба осталары бүген шушы нияттән мастер-классларда үткәрде. Калфак чигүчеләр, йон җигерләүчеләр, гармон, сыбызгы ясау серләренә төшендергә теләүчеләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылды. Саба лесхозының агач эшләнмәләре, үреп ясалган көнкүреш кирәк-яракларының күп төрлелеге таң калдырды. Гафел гаилә компаниясе табигый гүзәллек тудыручылар. Алар бүген казанлыларга агач үсентеләре, чәчәк, гөлләмәләре тәкъдим иттеләр. Шикши авылының Зиләйлүк фольклор төркеме үзләренең җыр-моңнары белән Сабан туена килүче тамашачыларны каршы алып торды. Шулай итеп, Осталар шәһәре һәм татар хуҗалыгы мәйданнарыннан рухланган халык төп аланга күчте. Сабан туй бәйрәме Казан сөлгесе театралаштырылган тамашасы белән башланып китте. Туганнар кайткан, сагынып ерактан дуслар килгән. Сабан туйы шулай безне чакыра бөтен илдән. Сабан туйы изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туйы изге бәйрәм илемдә. Ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабан туй бәйрәменә килгән кунакларына Совет районы башлыгы Роман Фатгыддинов котлады. Сердечно поздравляю вас с любимым народным праздником Сабантуй. На протяжении многих веков Сабантуй был и остается для нас одним из самых радостных и долгожданных событий. Он несет в себе радость жизни и любовь к труду, прославляет природу,
труд землепашцев, хлебосольства и гостеприимства нашего народа. Каждый год Майдан Сабантуя объединяет вокруг себя людей разных возрастов, национальностей и вероисповеданий, является местом встречи добрых друзей, привлекает к себе праздничной атмосферой, неповторимым духом спортивной борьбы и народных забав. Благодаря президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Миниханову, вашей поддержке, уважаемый Алексей Валерьевич, и поддержке мэра города Казани Ильсура Раисовича Метшина, этот замечательный и долгожданный праздник после 5-летнего перерыва вернулся на излюбленную площадку жителей Советского района, поселка Дербышки, Березовую рощу. Дәрвишләр бистәсе Сабан туйының төп кунагы Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин, президент Рустам Минниханов һәм Дәүләт Советы исеменнән бәйрәм котлауларын җиткерде. Дорогие казанцы, гости Сабантуя, от имени президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова, Государственного Совета Республики, правительства Республики, поздравляю вас с татарским народным праздником Сабантуй. Традиционно Сабантуй праздничный Майдан объединяет представителей разных национальностей и вероисповеданий, открывает таланты, выявляет лучших батыров. Сабантуй прошел практически во всех населенных пунктах и городах нашей республики. Для наших соотечественников праздник проводится в 56 регионах России и 29 странах ближнего и дальнего зарубежья. Этот праздник – хороший повод, чтобы высказать признание всем, кто своим трудом решает важные задачи укрепления продовольственной безопасности страны, повышения конкурентоспособности отечественной сельскохозяйственной продукции. Дорогие друзья, я, пользуясь случаем, хочу еще раз поздравить вас с праздником. Благодарю вас за созидательный труд и огромный вклад в процветание нашей республики. Котлаулардан илһам алган халык мәш килеп милли уеннарыбызга күчте. Капчык сугышы, авыш кулгада йөрү, капчык йөгереше, гер күтәрү, чүлмәк вату, иң җитезләрне, иң өлгерләрне, иң көчлеләрне үзенә җыйды. Батырлар келәм тотты. Артистлар сәхнә әйләнәсеннән үз тамашачыларын җибәрмәде. Саба үзешчәннәре чыгышы көчле алкышларга күмелде. Казан Сабан туе сабаларны тагында матур хезмәт һәм иҗат уңышларына рухландырды. Өченче көн балалар үзәк майданда хәзинә эзләде. Сөз район үзәк һәм балалар китапханәсе оештырган күңелле чара турында бара. Бәйрәмгә Салават күпере балалар журналы хезмәткәрләре дә килгән иде. Табигатьтә ямьле җәй, күңел бәйрәмнәргә тартыла. Бигрәк тә балалар уен, күңел ачуларны ярата. Шуны күздә тотып Саба районы үзәк китапханәсе берсеннән-берсе кызыклы чараларны да үткәреп кенә тора. Бу юлы китапханә кунакка Салават күпере журналы хезмәткәрләрен чакырган. Аның белән бергә Шуркәдә ияреп килгән. Безнең бу бәйрәмнең оештыру башлангычы 12 июнь көнне балалар парады уздырудан башланып китте. 12 июнь көнне шушы үзәк майдан тутырып безнең балаларыбыз, әти-әниләр белән берлектә матур итеп парадка чыктылар, үзләре әкият геройлары булып. Һәм алар белән инде алдан без эш үткәрдек. Алар кайсы китап герой икәнен, аның авторын белделәр. Һәм әти-әниләр белән берлектә бик матур итеп коляскалар ясадылар. Бик матур бәйрәм булды. Һәм инде без шушы бәйрәмнең җиңүчеләренә, иң күп балалар катнашкан балалар бакчасына Салават күпере журналын кунакка чакыруны вәгъдә иткән идек, бүләк иткән идек. Һәм менә бүген шул хыялыбыз тормышка ашты. Бүген бездә Салават күпере журналы кунакта. Очрашуга Сабадагы шатлык, балачак, бәләкәч һәм кыңгырау балалар бакчаларында тәрбияләнүче сабыйлар чакырылган. Алар Салават күпере журналын нәшер итүче апалары белән танышып, китапханәчеләр әзерләгән уен квестта катнашып хәзинә эзләде. Моның өчен сабыйларга берничә тукталышта биремнәр чишеп, милли кием, мәкалләр, татар һәм рус язучылары турында мәгълүмат тупларга, матур итеп рәсемнәр ясарга һәм шул рәвешле хәзинәне эзләп табар өчен тылсымлы сүзләрне барларга туры килде. Шул ук вакытта Шуркә белән милли уен ярышларда да катнашты.
чыгардылар. Күңелле дә, белемле дә итүче мондый чараларда балалар бакчалары бик теләп һәм рәхәтләнеп катнаша. Балалар үзләре дә Салават күпре журналы белән яхшы таныш. Балалар белән килгән журналларны, газетларны һәр даим карап барырга тырышабыз. Инде булган әкиятләрен укыйбыз, хикәяләрен укыйбыз, балаларның язган әсәрләре белән танышабыз, матур рәсемнәрен карыйбыз. Балалар, кайбер балалар өйләренә үзләре дә менә журналлар алдыручы балалар бар. Мәктәпкә хәзерлек төркеме булгач инде без шигырьләрен ятларга тырышабыз, матур шигырьләрен алабыз, әкиятләрен укыйбыз. Журналлар һәм газетлар белән һәр даим танышып барырга тырышабыз. Миңа әбием Салават күперенә яздырды. Мин Салават күпереннән рәсемнәрен карыйм, әкиятләрен укыйм, шигырьләрен укыйм. Салават күпре кече яшьтәге балаларның иң яратып алдыра һәм укый торган журналы. Сабыйларны һәм аларның әти-әниләрен кызыксындыру өчен аның форматын үзгәртеп, яңартып та торалар. Киләсе елга ул үзенең 30 еллык юбилеен да билгели. Салават күпре Саба район бик ярата, чөнки иң актив укучыларыбыз нәкъ бу районда яши. Язылучыларыбыз бик күп. Гомумән Татарстанда безнең төп укучыбыз районнарда безне барлыгы Салават күпре иң популяр балалар журналы. Безне 8000 бала укый. Теге басмалар битү турында сүз бармы бу чиракта? Чөнки балалар укыганда, балалар яздырганда яшь буын үзләренең журналы көтеп алып язылганда, үзләре язганда, әле басмаларның Салават күперенең киләчәге бик матур, өметле, зур дип беләбез. Һәр сан диярлек Салават күперендә Саба районында укучыларның рәсемнәре, иҗат җимешләре басылып килә. Сез аны күрәсездер. Һәм менә бүген дә форсаттан файдаланып мин әйтәсем килә, әти-әниләр, әби-бабайлар, зинһар өчен балагызның рәсемнәрен, шигырьләрен җибәрегез. Без аны һичшиксез Салават күпере битләрендә бастырачакбыз. Биремнәрне үтеп, тылсымлы сүзләрне табып, алардан татар халык мәкален төзеп, балалар төп хәзинәгә килеп тә җиттеләр. Бүләккә һәр кайсына яраткан журналы насыйп булды. Бу атна менә шундый яңалыклар белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди бурылыш алуын безнең киләсе атна информацион программасында карый алырсыз. Хәзер рекламага бүленеп алабыз. Аннары җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.